Безнең бабай гәҗитне беренче булып эләктерергә тырыша. Аның кулына эләккән көмеш кыңгырауны ул беркемгә дә берми. Бигрәк тә сәламәтлек рубрикасын тын да алмыйча укый ул. Көмеш кыңгырау эстафета буенча әбиемә күчә. Ул гәзитнең Кәүсәр чишмәсе рубрикасы белән кызыксына. Хәзер инде әтиемнең чираты. Әтиемне бөтен өйдә булган яңалыклар һәм инде мәзәкләр кызыксындыра. Чиратта әнием. Ул бик тәмле пешерә. Көмеш кыңгырауның тәмле булсын, файдалы киңәшләр рубрикалары әниемә ярдәмгә киләләр. Ниһаять, чират миңа җитә. Үземә минем кызлар колагына ял бүлмәсе, шигърият рубрикалары ошый. Көмеш кыңгырау, шәп гәзит. Без язылдык. Сез язылдыгызмы?